Без аңа куйдык инде столовойдан иде. Бисмиллахи рахмани рахим, вассалату вассаламу аля расулиллахи ва алейхи вассахаби аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Намаз буенча гыйбадәтләрнең зурысы санала намаз уку. Инде намаз исламның биш терәк баганаларының берсе. То есть ислам диненең биш терәге бар. Беренчесе әйттек, шәһадәт ла илаһа иллаллаһ, Мөхәммәд Расулуллаһ. Икенчесе намаз, өченчесе ураза, дүртенчесе зәкят, бишенчесе нәрсә? Хаҗ. Әйе, хаҗ. Үзе дә утырып калды. Әллә без синнән күбрәк белә башлаганбызмы? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ахыр заманда кыямәт көне кешенең иң беренче сорала торган нәрсә намаз. Әгәр дә ул төзек җиренә җиткереп укылган булса, аның бөтен гамәле дә төзек була. Әгәр дә ул бозык, кимчелекле булса, аның бөтен гамәле дә бозык булачак дигән. Бу хәдисне Табарани җыентыгыннан алынган. Шуңа күрә намазны өйдә дә, сәфәрдә дә, яшь вакытта да, картайгач та, авырганда да яки сау-сәламәт вакытта да, тыныч заманда да һәм хәвефтә дә калдырырга ярамый. Намазны кайчан укырга кирәк инде? 60 яшьтәме? Пенсия чыккач. Вакытында. Намазны укырга кирәк. Пенсия чыккач. Кайчан? Чыккач та, чыкканчы да. 7 яшьтән 10 яшькә хәтле намазга өйрәнелә. 10 яшьтән уже мәҗбүри намаз укыла баланың инде. Поэтому намаз ул пенсия чыккач кына түгел. Кем әйтә пенсия чыккач дигәч, ул пенсия чыккач та укымый инде ул. Барыбер. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху хәдисендә килә, бөтен гамәл намаза карый. Намаз бит инде бар. Безнең бар ураза дип әйтәбез. Һәм башка изгелекләр бар. Башка. Бөтен изгелекләр, менә шушы бөтен изгелекләр намаза карый. Намазның кешенең нинди дәрәҗәдә намаз? Мәсәлән, бар фарыз намазлар, бар сөннәт намазлар, нәфилләр бар. Фарыз намазга беренче кешенең карашы нинди? Үз вакытында куелган намаз Аллаһ Тәгалә әйтә. Фарыз намаз ди үз вакытында. Вакыты керде, намаз укыйсың. Кермәде, пока укымыйсың. Өйлә намазының вакыты аны икендегә хәтле, икендене ахшамга хәтле, ахшамны ястүгә хәтле, я төннең төннең уртасына хәтле дип әйтәләр. Иртәнге намазның өйләгә хәтлеме? Кояш чыкканчы хәтле. Әйе. Менә шушы промежутокта ул намаз укыла. Иң беренче кеше шуңар намазга игътибар бирсә, уразага да һәм башка изгелекләргә дә игътибар бирә. Намазга салкын караса, башка изгелекләргә дә салкын караячак. Фәрит җәй көне намаз ул бик кояш иртә чыга бит. Йоклап калсан, кояш чыккач укырга ярамыймыни? Йоклап калмыйсың инде. Аллаһны яраткан кеше нишли инде? Калсам, Йоклап, йоклап калмыйсың, ике будильник куясың. Беләм инде. Берне куясың, икенчесен 5 минуттан соң куясың, өченчесен куясың, тагын 5 минуттан. Берсен ишетмәсәң, икенчесен ишетәсең. Фирмага бу көнне кабыйбыз. Сәгате җиткәч, Безнең- күрәбез. Су дигәч, кызык теге. Намазга, иртәнге намазга мин беренче Идрисне уятам. Безнең цепочка китә инде. Йосыф кайтса Йосыфны, Йосыф Идрисне, Идрис Әминәне. Әминә бераз теге йокларга ярата инде. Ул кечкенәрәк бит инде. Идриснең уже ачу чыга, икенче тапкыр тормаса, мин сиңа су сибәм дип әйтте ди. Әминә тора. Әминә тора. Җәй көне дә. Хоть кайчан. Үлән безгә ят. Хоть кайчан. Ул обязательно. Ул аңа 11 яшь бит инде. 11 яшь бит инде аңа. Обязательно укырга намаз. Менә безнең намазга нинди караш? Семьяда да шундый була инде. Семьяда да шундый. Беренче ир кеше семьяда ул главный. Если семьяда ул главный булгач, ул ответственный э, кешенең намаз укыган өчен инде. Э, хатынның намазы буенча, балаларның намазы буенча инде. Аннары намазны була өйдә укырга. Намазны була мәчеттә укырга. Галимнәр әйтәләр, ир кешегә мәчеттә намаз укырга обязательно дип. Азан ишеттең, намаз өйдә укылмый, мәчеткә килеп намаз укыла. Безнең халыкта теге куелган азан ишеткәч, раз бара да туктый. Туктый да дога укый. Азан ишеткәч бит, наоборот, ашыгыз намазга дип мәчеткә кирәк барырга. Намазга бара кирәк, туктау түгел. Ейгә керәсең син намаз укырга, я монда. Ул бит инде азан намаз уку вакыты җитте дигән сүз. Все, эшне куй, Аллаһ Тәгаләне биеклә, аннары гына эш, эшкә тотын дигән сүз. Чакыру. Чакыру була ул, ие. Афәрин. Һа? Безгә электәннән шулай сөйләделәр бит инде. Менә сез килгәченнән генә без аңа төшенә башладык. Әлхәмдүлилләһ. Әйе. Төшенә башлагач. Әйе, әйе. Мәчеттә ир кеше намаз даже Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, куркыныч шундый хәдис. Мин ди Биләлгә азан әйтергә кушар идем ди. Үзем барырым ди өйләренә, кем намазга килмәде ир-атларга име. Шушы өйләрне ди мин ут төртәрим ди. Намазга килмәгән өчен ди менә мәчеткә. Даже Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шундый хәдисе бар. Ир кеше мәчеткә килеп намаз укып китергә тиеш. Әгәр дә ир кеше мәчеттә намаз укымаса, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, җәмәгать белән намаз укымаса, араларына шайтан керә дие. Шуның өчен ул бәрәкәт тә юк. Бәрәкәт кайчан була? Кайчан иртәнге намазга иң беренче монда иратлар кеше килә. Иртәнге намазга кеше килсә, мусульманнарны бернинди Израильдә беркем дә җиңә алмаячак. Вся проблема шунда, намазда. Как мусульман, мусульман өммәте, мусульманнар уяна икән. Бигрәк тә мәчеткә намазга йөри башлый, бөтенесе, особенно иртәнге намазга. Все, мусульманнарны беркем дә җиңә алмый. Мусульманнарның көче намазда, мусульманнарның көче шушы рухи якта. А вооружениедә түгел, а рухи якта. Иң беренче шунда. Шуның өчен сугышны да җиңәләр рухи яктан. Рух, рухи яктан көчле булса, аларны җиңә алмыйлар. Моңа дәлил Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында сугышлар күрсәтә. Аларның сугышлары бик еш булды, бик еш булды. Алар мәҗбүр булды сугышка чыгарга, иначе никак. Иначе киләләр и динне вообще бетерәләр. Алар кечкенә генә группа, зур группаларны җиңә, җиңә иде. Шушы рухи якка көчле булганга күрә. И поэтому сугышны рухи яктан җиңәләр. А иң беренче вооружение түгел. Вооружение тоже кирәк, но иң беренче ул рухи яктан килә. Менә намаз рухи яктан именно иратларны күтәрә торган нәрсә ул мәчеткә намазга килү. Ни өчен шулай? Ул иртә белән торды, үзеңне җиңде, иманда килде, үзенең нәфесене җиңде. Аның нәфесе тарта кроватька. Иң авыры ул вакытта гантели түгел, иң авыры юрганны, юрганнан чыгу, тәһарәт алу. Аннары авыры килә мәчеткә килү. Әгәр дә кеше үзенең нәфесен җиңә алса, алса, башка әйберләр аңар уже җиңел күренәчәк. Башка әйберләр аңар уже җиңел. Мәчеткә кеше намазга йөрсә, Аннары ураза тотырга, тотарга да җиңеләя моның. Аннары хаҗ кылу да аңар җиңеләя. Сорыйлар, хаҗ кылырга җиңелме ул, авырмы? Смотря зависимости кешенең иманына карап. Көчле иманлы икән, хаҗ вообще бик җиңел үтә. Иманы зәгыйфь икән, ул зарлана, нишләп болай, нишләп тегеләй дип, аны өчен бик авыр үтә. Нәкъ шулай ук безнең дә бәла-каза килгән вакытында без зарлансак, Ул вакытта шушы бәла-казаны дан чыгарга авыр булачак безгә. Без, безнең депрессия башлана, безнең кризис башлана. Ә ул вакытта сабыр итсәк, бераз сабыр гына итеп калсак, ул вакытта Аллаһ Тәгалә көч куәт та бирә, и шушы бәла-казаннан да җиңелрәк чыгып китәсең, иншаллаһ. Так. Кайбер кешеләр гөнаһ ул Аллаһ Тәгалә тыйган эшләрне кылу гына дип уйлыйлар. Бу фикер бик үк дөрес түгел. Гөнаһка шулай ук Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәүмәү дә керә. Гөнаһның мәгънәсе Гөнаһның мәгънәсе нинди мәгънә килә? Аллаһның әмерен үтәмәсәң, әмерең гөнаһ була. Аннары Аллаһ тыйганнан тыелмасаң. Тыелмасаң, менә шушы гөнаһ. Гөнаһның төшенчәсе Аллаһ кушканын үтәмәсән, Аллаһ тыйганын тыелмасаң, менә бу гөнаһ була. Кемдер может уйлый только аракы эчү генә гөнаһ дип. Юк, ул гына түгел. Намаз укымау, ураза тотмау Рамазан ае ул зур гөнаһка керә. Зур гөнаһка керә, кечкенә түгел. Бар зур гөнаһ, бар кечкенә гөнаһлар инде. Биш вакыт намаз Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәримдә әйткән әмере, әгәр дә кеше аны укымаса яки калдырса, ул үзен Аллаһның ачуына һәм газабына дучар итә. Намаз укымаса дигән Аллаһ Тәгаләнең ачуына һәм газабына дучар итә үзен. Ул кешегә бик зур гөнаһ языла. Аллаһ Тәгалә биш вакыт намазны укымаучы, аны укып та калдыручы кешеләргә турында болай дигән. Мә сәләкәкүм фи сакар, калу ләм наку минәл мусаллин. Алардан сезне сакар тамугына нәрсә төшерде? дип сораячаклар. Алар без намаз укучылардан булмадык дип җавап бирәләр. Ягъни сакар дигән сакар тамук бар, җәһәннәм. Алардан сораячаклар, кем шушы тамукка керә икән? Ни сәбәпле сез монда кердегез? Алар әйтәләр, без намаз укымаучылардан булдык дип. Бу Коръәни Кәримдә әйтә, бу инде 74 нче сүрә, 42 нче, 43 нче аятләр. Коръәндә Аллаһ та шулай дип әйтә. Менә бу Аллаһ сүзләре. Аллаһ сүзләренә без нинди игътибар бирәбез микән? Нинди дәрәҗәдә без Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен игътибар бирәбез микән? Шуның өчен безнең карашыбызда Коръән нинди дәрәҗәдә? Әгәр дә без Коръәнгә бик нык игътибар бирсәк, Аллаһның сүзләренә игътибар бирсәк, без намазга да басабыз, ураза да тотабыз. Юк, безгә бу җиңел булачак. Булды.